Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Дәресләр бүленде, ярышлар тукталды. Янгын сүндерүчеләргә бер юлы 2 объектка чыгарга туры килде. Мошенниклар тарафыннан алданучылар саны арта, кырыгылдарларга чигәннәр дә кушылды. Мәктәп укучылары проспектларда машина фарларын юып акча эшле, яшүсмерләрнең әлеге шөгыле кемгә нинди зыян китерә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Кемдер шатлана, кемгәдер куркыныч була. Табышмак тулы серле бүлмәләр ишеген кем ачыр? Шәһәрдә беренче тапкыр квест бүлмә чемпионаты оештырыла. Чаллыда ел укытучысы бәйгесенең төбәк туры үтте. Аккалага Татарстанның 10 районыннан мөгаллимнәр җыелды. Егерме җиденче мәктәптә дәресләр бүленде, Олимпийский спорт комплексында ярышлар туктатылды. Бүген 112 хезмәтенә әлеге биналарда янгын чыгу хакында 2 хәбәр кабул ителә. Вакыйга урынына тиз арада янгын сүндерүчеләр, коткаручылар, ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналары килеп җитте. Эвакуация чаралары уздырылды. 600 мәктәп укучысы һәм хезмәткәрләр урамда басып торырга мәҗбүр булды. 2 шалтырату да ялган булып чыкты. Молодой, как мальчишеский голос. Хәбәр буенча 9 янгын сүндерү машинасы җибәрелде. Янгын булмаганлыгы ачыкланды. Әлеге ялган хәбәр өчен 200 мең сум күләмендә административ штраф каралган. Бүген иртә белән балалар бер-2 телефонына звонить итеп, мәктәп һәм спорт комплексында пожар дип хәбәр иттеләр. Бу балаларны без установили, и бу балалар беренче класста яңа шәһәрнең мәктәбендә укыйлар. Бу балаларның әти-әниләре административный ответственностька тартылдылар. Чаллыда мошенниклар тарафыннан алданучылар саны арта. Бүген бу хакта Эчке эшләр идарәсендә узган брифингта хәбәр иттеләр. Моңа кадәр алар тузагына нигездә өлкән яшьтәгеләр капса, хәзер бу кагыйдә түгел. Еш кына шәһәрдәшләрне белдерү такталарында һәм социаль шелтәрләрдә алдылар. Тик шунысы бар, банк карталары номерын һәм парольләрне мошенникларга шәһәрдәшләр үзләре җиткерә. Хукук сакчылары әйтүенчә, соңгы арада шәһәрдә чигәннәр активлашуда сизелә. У нас в городе появляется... Алар урамнарда яки йортларга кирип гражданнарга үз хезмәтләрен тәкъдим итә, яки киләчәкләрен әйтеп бирергә ышандыра, яки бозымны алырга ярдәм итәчәген белдерә. Шундый 2 очракта алар акча алуга ирешкән. Шәһәрдәшләр алтын эшләнмәләреннән дә колак какканнар. Узган ел белән чагыштырганда мошенниклар кармагына эләгүчеләр саны арткан. 48 урынына 62. Хукук сакчылары әйтүенчә, шәһәрдәшләргә дә сизгерлек җитми. Карта турында мәгълүматны чит кешеләргә әйтергә ярамый. Шулай ук социаль шелтәрләрдәге шикле хәбәрләргә дә җавап бирмәвең хәерле. Паспорт алу җиңеләя. Премьер-министр Дмитрий Медведев бу хакта карарга кул куйды. Аның нигезендә Россия территориясендә әлеге документны алу, алыштыру, яңарту вакыты 1 айдан артмаска тиеш. Моңа кадәр ул 2 айны тәшкил итте. Документ хөкүмәт сайтында урын алган. Ә инде паспортны югалтып, аны алу өчен территориаль органга мөрәҗәгать иткән очракта документны 10 көн эчендә алып булачак. Мәктәп балалары яңа кәсеп уйлап тапкан. Дәресләр беткәч, кайбер укучылар өйләренә кайтмыйча проспектларда акча эшли. Алар светофорның кызыл утына туктап торган автомобильләрнең фарларын чистарта. Кемдер балалар яшьтән үк эшкә өйрәнеп үсә дияргә мөмкин. Тик юл иминлеге инспекторлары, бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге белгечләре һәм хәтта машина йөртүчеләр дә малайларның бу шөгылен хупламый. Теманы хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итте. Тынычлык проспектында 4-5 мәктәп укучысы сәгать кичке 4-тән соң машиналарның туктаганын көтә. Инспекторлар әйтүенчә, балалар гадәттә 7-нче комплекс һәм Королев белән Тынычлык проспектлары киселешендә тора. Балык булмаган балалар белән эшләү бүлеге белгечләре көн саен диярлек рейдлар уздыра. Соңгысында урында 5 баланы тотканнар. Кичә тоже үткәрдек рейд һәм 5 баланы тоттык. И бу балаларның әниләрен чакырдык, алар белән сөйләштек. Балаларның поведениесе турында бу балаларның әти-әниләрен административ җаваплылыкка тарттык. Күрәсең, сөйләшүнең файдасы тигән, безнең иҗат төркеме эшләгән арада малайлар күренмәде, әмма озак икән. Малайларга светофорның кызыл уты янган арада, ягъни 40 секунд эчендә биким дигәндә бер машинаның 2 фарасын юып өлгерергә һәм башкарган эшләре өчен хезмәт хакын алып өлгерергә кирәк. Бу очракта эшнең сыйфаты да сөендерми ди машина йөртүчеләр. Балалар аркасында транспортка да башкаларның сәламәтлегенә дә зыян килергә мөмкин дип исәпли руль артындагылар. Аларның күбесе мондый бизнеска каршы. Для этого специальные места должны быть.
Они на бегу где-то вот так. Это же аварийная ситуация в любом случае. Ну, потому что это все-таки маленькие дети. Их могут увезти. А сколько попросили денег? Они не просят деньги, сколько дадут. Ну, мне кажется, каждый должен своим делом заниматься. За короткое время, не знаю, кажется, не получится. Царапают машину, вот фары машины, саму машину царапают грязными тряпками. Чисто моют? Нет. На дороге опасно детям. Вот это все. А качество? Я никогда не пользовался. Биш гаиләнең берсендә генә балаларның бу кәсебе турында беләләр. Укучы бу адымга гаилә бюджетын тулыландыру өчен баскан ЮХИДИ дәрәсендә әти-әниләр балаларның сәламәтлеген куркыныч астына куя дип саныйлар. Это не только запрещено законом использование детского труда. Балалар хезмәтен куллану закон нигезендә тыелган. Өстәвенә бу куркыныч балалар һәлакәткә эләгеп гомерлеккә инвалид калырга мөмкин. Әгәр машина туктарга өлгермәсә, гаилә өчен фаҗига килеп чыгачагы көн кебек ачык. Балалар юлда машиналарны юарга тәкъдим итсә яки проспектларда реклама кәгазьләре таратса, хәйрия өчен акча җыйсалар, белгечләр бу очракта ЮХИДИ дәрәсенең кизү бүлегенә шалтырату кирәклеген искәртә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Алексей Иванов, яңалыклар. Кемдер шатлана, кемгәдер куркыныч була. Табышмак тулы серле бүлмәләр ишеген кем ачыр? Шәһәрдә беренче тапкыр квест бүлмә чемпионаты оештырыла. Чаллыда ел укытучысы бәйгесенең төбәк туры үтте. Аккалага Татарстанның 10 районыннан мөгаллимнәр җыелды. Фирма Ролли Солли проводит выставку-продажу плащей, ветровок, курток. Новая коллекция 2016 с 4 по 7 марта в ДК КамАЗ. Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. Эссон дарит деньги на карту. Покупайте товары в Эссон со специальным значком «Экстра бонус» и получайте дополнительные бонусы на карту «Моя семья». Например, чай «Мастер Тим» со вкусом земляники. Всего 260,70 и получите 60 экстра бонусов. Один бонус равен 1 рублю. Оплачивайте покупки бонусами до 100%. Стройэкспо Челны 2016 с 6 по 8 апреля в выставочном центре «Экспокама». Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сез яңалыклар чыгарылышын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Вакыт бала файдасына түгел. Тагын беренче атнадан Дауд Тарасовка 3 яшь тулачак. Аның бик зур хыялы бар – сәламәт куллар. Сабый тумыштан авырый, аның куллары сәламәт түгел. Алар чалыш. Бер тапкыр операция ясаганнар инде, тик бу гына җитәрлек түгел. Балага яңа табиблар ярдәме кирәк. Раз, два. 2 яшьлек бала өчен әтисе белән бергәләп ташудан да күңеллерәк шөгыль була алмый. Беренче карашка Дауд сау сәламәт бала, тик чынбарлыкта һәр күпкә катлаулы. Аның куллары сәламәт түгел. Бармаклар аплазиясе күзәтелә. Бер операция белән генә авыруны җиңеп булмый. Так, на прием проходите. Даудка беренче операцияны квота нигезендә бушлай ясаган булсалар, хәзер аның кайчан буласы билгесез. Тик Дауд өчен вакыт узу файдага түгел, чөнки операцияны бала кичкенә чакта ясау кирәк. Бу очракта организмдагы кимчелекне ныграк төзәтү мөмкин. Первый этап ему сделали. Беренче этап узган, баланың сул кулындагы чагышлыкны бетерә алганнар. Операция уңышлы үткән, әмма тагын операция таләп ителә. Бу юлы инде уң кулга. Дауд Тарасов калакны да яхшылап тота алмый, уенчыклар белән уйнауда кыен. Әмма малай бирешми, уенчыкны кулында тотып тору өчен бөтен көчен куя, барып чыкмаса борчыла. Даудның башка балалар кебек сәламәт буласы, әти белән кулга кул тотынып ирисе килә. Хочется, чтобы самое лучшее у него было, чтобы он... Улымның башка балалардан аерылып тормавын телим. Балам да үзен җәмгыятьнең тулы хокуклы әгъзасы итеп тойсын иде. Кешенең холкы балачактан ук формалаша бит. Шәһәр һәм республика клиникаларында Даудка ярдәм итә алмыйлар. Санкт-Петербургның Альбрахта клиникасында 2 операция планлаштырылган. Хирурглар Даудны язын һәм көзен көтә. Әмма дәвалануга 300 мең сум тирәсе акча кирәк. Гаилә бюджетында мондый акчалар юк. Даудка хәленнән килгән һәркем ярдәм кулы суза ала. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Алексей Иванов, яңалыклар.
Бүгін шәһәрдәшләр һәм чаллы қонақлары 30 литрдан артык қан берді. Беренче тапқыр «Мин донор» дип исемләнгән хәрия акциясы үтте. Бу республика проекты. Быел аңа чаллы да кушылды. Экспертлар әйтүенчә, қан берү реципиентка, ягъни аңа ихтыяҗы булган кешегә генә түгел, донорның үзенә дә файдалы. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Ныклы сәламәтлек гәүдә авырлыгының 50 килограммнан артык булуы махсус диета. 19 яшьлек Анастасия бу шартларның барысында үтәгән. Аның инде икенче тапкыр кан бирүе. Это очень благородно помогать людям и... Кешеләргә ярдәм итү бик кирәкле гамәл. Кан биргәннән соң күңелдә дә яхшы хисләр кала. Бүген Настя «Мин донор» дип исемләнгән хәйрия акциясында катнашты. Әлеге республика проектына барлыгы 90 шәһәрдәшебез кушылды. Нәтиҗәдә алар 30 литр кан бирде. Республиканский проект «Я донор» Республики Татарстан. «Мин донор» проекты без дип исемләнгән хәрәкәттән башлангыч алды. Әлеге проектыбыз белән без яшьләрне донорлык хәрәкәтенә җәлеп итәргә телибез. Донорларга таләпләр катгый, кан бирер алдыннан тәмәке тартырга, аракы эчәргә, ачы һәм тузлы ризыклар ашарга ярамый. Процедура алдыннан кеше медицина тикшерүе уза. Давать кровь не то, что вредно, это полезно. Кан бирү донорның үзе өчен дә файдалы, аның каны яңара, иммунитеты күтәрелә, өстәвенә ул гадәттән тыш хәлләргә дә тизрәк җайлаша. Кеше елына күп дигәндә 4 тапкыр кан бирә ала, ә инде 40 тапкыр кан, 60 мәртәбә плазма тапшыручыларга Россиянең мактаулы доноры исеме бирелә. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүгін Чаллыда иң яхшы сыйныф җитәкчесен ачыкладылар. Бәйгенең зона турында республика шәһәр районнарыннан барлыгы 10 педагог катнашты. Традиция буенча конкурс узган елга җиңүче эшли торган мәктәптә оештырыла. 2015 елда исә иң яхшы сыйныф җитәкчесе исемен 77-нче гимназия мөгаллиме яулады. Шул сәбәпле бәйге нәкъбирдә оештырылды. Анда җиңү яулаган 3 укытучы республика бәйгесендә катнашачак. Классный руководитель должен показать занятия. Сыйныф җитәкчесе дәресләр күрсәтергә тиеш була, алар барлык таләпләргә дә җавап бирергә тиеш. Чыгышлар актуаль булу мөһим. Быел Чаллыданың 76-нчы гимназия мөгаллиме Лидия Рыбушкина яклаячак. Ул шәһәр бәйгесендә җиңү яулаган инде. Без инде барлык коллектив, администрация, балалар, ата-аналар аңа ярдәм кулын сузарга тырыштык. Лидия Борисовна бик тырыш, бик ышанычлы, бик җаваплы укытучы. Без бүген аның җиңүче буласына бик нык ышанып калабыз һәм көтәбез. Чаллыда хатын-кызлар 10 көнлеге старт алды. Автозавод районында бүген сугыш һәм хезмәт ветераннарын, күп балалы әниләрне һәм шәһәр тормышына үзләреннән зур өлеш кертүче гүзәл затларны бәйрәм белән тәбрикләделәр. Аларга мактау кагазлары тапшырдылар, балалар иҗат коллективлары, эстрада җырчылары һәм биючеләр концерт куйды. Бәйрәм чарасына 700-гә якын тамашачы чакырылган иде. Безнең районыбызда бик тырыш хатын-кызлар яши. Алар бөтен тармакта да тырышып эшлиләр. Нинди генә хезмәттә дә булдыклылар. Хатын-кыз бит ул иң беренче чиратта әни кеше. Әни буларак та хезмәтендә дә укытучы булмасын, түше булмасын, дворник булмасын, нинди генә тармакта да тырышлар. Барысында Акмәчеттә башлангыч дини белем бирүче мөгаллимнәр имтихан тоттылар. Аттестациядә Чаллы шәһәре, Тукай, Минзәлә, Актаныш районнарыннан 300-гә якын кеше катнашты. Алар Татарстан Диния нәзарәте әзерләгән тест сорауларына җавап бирделәр. Бу төр имтихан республика күләмендә үткәрелә. Сораулар минем өчен авыр булмады. Әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте белән иң беренчеләрдән булып куйдым. Дөрестлеген укытучылар тикшерер инде. Белгәнемне басында билгеләп куйдым. Аттестацияларның максатлары беренчедән Татарстанда укытучыларның белемен белер өчен, дәрәҗәләрен белер өчен һәм әлеге вакытта ничек әйтәләр, үстерү юнәлешне белер өчен. Без кайсы якларны үстерергә кирәк? Мәсәлән, фикъ ягыннан булса, кимчелекләр, фикътан күбрәк курслар оештырырга кирәк. Тулырак мәгълүматны иртәгә кыйбла тапшыруында карагыз. Чыгарылышта хәләл үзәктә хаҗилар очрашуыннан репортаж да булачак. Иртәгә тапшыру эфирга гадәттәгедән алдарак 18 сәгать 05 минутта чыга.
Шалы үз лидерларын сайлады. Бүгін IT паркта балалар һәм яшүсмерләр җәмәгать оешмаларының 21 гасыр лидеры шәһәр күләм бәйгенең финалы үтте. Ул бөтен Россия бәйгесенең бер этабы булып тора. Бәйге 2000 елдан бирле үткәрелә, ул вакытта анда 500-дән артык актив яшь кеше катнаша. 14-тән алып 30 яшькә кадәрге мәктәп укучылары һәм студентлар 4 номинациядә көч сынаша. Үзеңнең социаль проектыңны тәкъдир итәргә һәм эшлекле уеннарда, бәхәсләрдә катнашырга кирәк иде. Әлбәттә, иҗади сәләтләрне күрсәтү дә беренче урында тора. Финалга чыгучыларга аудитория сорауларына да җавап бирергә туры килде. Мисал өчен, әгәр сез иҗтимагый оешманың җитәкчесе булсагыз, аның тормышы ничек үзгәрер иде? Можно провести параллель, знаете, Путин и Медведев. Вроде бы, они преследуют одни и те же цели, развитие государства, но все равно люди разные. Также и здесь у нас общая цель – развитие студенчества, развитие своей организации. Поменялись бы только методы. То есть у каждого свое мнение, у каждого свой опыт. Нәтиҗәдә үз номинацияләрендә җиңүчеләр булып Дамир Хөснетдинов, Карина Рахманова, Аделина Фазлыева һәм Татьяна Сенцовалар танылды. Алар республика күләм 21 гасыр бәйгесендә катнашачак. Ул апрель аенда Казанда үтә. Иң серле турнир бүген шәһәрдә квест бүлмәләр үтү бәйгесенә гаризалар кабул итү тәмамланды. Шәһәрдә мондый турнир беренче тапкыр үтәчәк, аны квест проект һәм шәһәрнең яшьләр белән эшләү бүлеге идарәсе оештырды. Бәйгенең төп таләбе иң аз вакыт эчендә табышмакларны, башваткычларны чишеп, йозакларны ачу. Чемпионат җиңүчеләре титулына 45 команда көч сынашачак. 12 мартта бәйгенең беренче этабы төгәлләнә. Кызганычка каршы безнең Чаллы шәһәрендә шундый актуаль, интеллектуаль һәм актив күңел ачу уены турында аз кеше белә. Шуңа күрә инде шундый чемпионатны ясарга диеп безнең башыбызга шундый уй килде. Чынлап кына әйтсәк, якынча 20 команда без көткән идек. Һәм инде безнең почтага күбрәк заявкалар килә башлагач, без бик шатландык. Якынча 45 команда шул чемпионатта уйный, һәм инде анда мәктәп командалары, студент командалары, төрле компаниялар, шуңа күрә без бик шатбыз. Һава торышы бозылу республика юлларында бозлау хасил итте. Бүген көндез температура Татарстанда һәм Чаллыда 0,3 градус җылы булды. Синоптиклар мәгълүматларына караганда, төнлә юеш кар, бысқак яңгыр явар дип фаразлана. Урыны белән туман төшү көтелә, юлларда бозлау хасил булачак. Һава температурасы 3 градус салкыннан 1 градуска кадәр җылы. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы саклык чараларын күрү кирәклеген искәртә. Мәҗбүри булмаган очракта юлга чыгудан тыелып туру да артык булмас. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, юлларда сак булыгыз.